Siz mиңа сөйләгез әле берәр мәзәк. Килгән ди бер абый балык тотырга. Килгән, тоткан һәм аңа алтын балык эләккән. Сен қолыңда яһүдләр юктыр бит? Андай монда юкмы? Кем син? Кем син? Татармы? Зөлфәт. Бисте калдырдыгызмы? Әйе. Карадыгызмы әйбәтләп? Әйе. Каплыйбыз. Юк, бер якка гына каплай. Шүрәле. Кәгазьләр дигән мультфильмны яратасыз? Әйе. Ярар. Менә гади генә Тук-тук кәгазьләр. Юләр булсам булмайда. Ашыя син бит хәзер. Үзеңне кәгазь. балалар күлү ул ата-ана өчен зур шатлык. Син һаман туктай алмыйсың әле. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, әти һәм мин тапшыруында без сезне кайнар сәламлибез. Жаза, жаза булачак сезгә. Әйдә гади генә жаза. Нидер катлаулы түгел, гади генә жаза. Сез миңа сөйләгез әле берәр мәзәк. Мәзәк. Бармы? Әйе, бар минем. Әйдә, синең бармы мәзәк? Синең дә бар. Күптән түгел укыган идем. Килгән ди бер абый балык тотырга. Килгән, тоткан һәм аңа алтын балык эләккән. Алтын балык сорый ди инде. Эш Нәрсә? теләк. Эштелегеңне үтим, әйе. Һәм әйтә икән шулай буй. Гаилә, яңа компьютер һәм яңа өй. Бу беренчесе. Бу икенчесе, бу өченчесе. Һәм бетте? Әйе. Буларның өчесен, димәк, бу беренчегә генә дип өстәгән инде. Ах, ләксәм, миндә алтын балык ләксә, нәрсә сорарга белер идем әле. Сез менә уйлап караганыгыз бармы? Әгәр дә алтын балык ләксә сезгә нәрсә сорар идегез икән? Миңа кызык. Языгыз әле, комментарийларда языгыз, әгәр дә теләкләрегезне белсәгез. Нәрсә булды? Син көлдем. Мин көлдем, шуңа күрә нәрсә? Жаза. Жаза миңа? Ник әле генә жазаны үтәдек бит без? Жазалар булды бит инде, уен бетте, уен тамамланды бит инде. Түтү. Син көлдең. Көлдем. Яра. Хәзер мин сезне уйнатам шуның өчен. Миңа жаза, мин сезгә хәзер уен тәкъдим итәм. Дәвам итәбез. Баскетбол уенын күргәнегез бармы? Уйнаганыгыз бармы? Баскетбол. Мәктәптә бардыр инде, әйбит. Анда бит спортзалда бар. Сезнең балалар бакчасында бармы баскетбол? Юкмы? Менә өйдә дә уйнап була баскетбол уенын. Әйдә, Зифа, менә монда куй шарларны. Мин сезгә, әйдә, үзегезгә ниндиләр? Мә, 3-не. Һәр берегез 3-әрне. Мондай. Эй! Нәрсә? Моны миңа бир. Бу миңа. Сиңа? Монсы да кирәк миңа. Бу нәрсә? Обруч. Юк. Кыршау. Кыршау. Кыршау дип атала. Исегездә калдырыгыз. Бу кыршау. Күрдең? Безнең тапшыру татарчага да өйрәтә бит әле. Әйдә, сайладыңмы син? Буды. Син әниең сыман узак сайлыйсың. Бар, теге башка басыгыз. Теге башка. Миндә 2 кыршау. Берсе зуррак, берсе кичкенәрәк. Сезгә менә бер урынны билгеләп, шуннан шар атырга кирәк булачак. Әйдә менә шуннан әйе. Ширатлашып, әйме? Монсы Зәлиягә булыр. Юк, монсы кичерәк Зәлиягә, авыррак. Монсы зуррагы Зифага. Шулай итеп куябызмы? Әйе. Әллә икегезгә дә бер төрле генә булсынмы? Бер төрле. Бер төрле, яхшы, әйдә. Мин менә шулай итеп куям, аны үзгәртергә мөмкин. Мин үскәрәк тә күтәрә алам. Аскарак та. Һәм сезгә шушы кыршау аркылы менә монда шарны кертергә кирәк. Ярар, әйдә эшләп карыйк. Әйдә. Булмады? Кирмәде. Әйдә, һәм берәү дә юк. Зифа әйдә. Юк, менә бит. Зифа, астан атсыннан. Кирмәде. Менә булай. Туттаймы? Менә булай итеп ыргы. Яма? Булды, бастык шунда алга килмибез. Юк. Зифа. Сен қолыңда яһүдләр юктыр бит? Андай монда юкмы? Кем син? Кем син? Татармы? Зөлфәт. Нәрсә Зөлфәт? Татар Зөлфәте. Зөлфәт кызы диген. Ярар. Әйдә, атып кара тагын. Теге башка барып. Бар синдә бар. Әйдә. Бу бик ерак.
Яра якынрак килә алайса. Булдымы? Әйдә. Намда итеп карыйм. Әйдә шуннан. Оп, әзгенә калды. Оп, берәү бар. От. Yo, келмейбез, әйдә, атабыз, әйдә. Зифа кит. Калды, ярар. Кетімнен? Кит. Әйдә. Біттіме? Азгына калды. Әйдә қазір мен атып Айда барайын. хәзер син. Мен мәктәптә оқығанда баскетболны ярата идем. Айда сиңа. Син зуррак, сиңа өскәрәк. Әйдә, өскәрәк. Әйдә, күтәреп тор. Менә шулай икегез. Менә болай дип атып була дигән име сиңа Зифа? Менә болай астан. Менә болай әйтәсең дә. Оп! Кирми. Оп! Кирми. Синең аркада гына. Иң күбен мин керттем тупларның. Тагы кертеп карыйсызмы? Әллә җиттеме? Юк, җитте. Әгәр дә кыршауларыгыз бар икән, Бир. сезнең дә менә шулай итеп уйнарга мөмкин. Менә шулай итеп. Әле ул кыршау белән бик күп уеннар уйнарга, эстафеталар уйнарга мөмкин. Әйе, мәсәлән, без икешәр Зифа кеше белән? керәсең дә, әйбит, икешәр кеше менә болай. Без дә, Хоп, без Зифа белән шулай. яисә 3, монда кил. Вакыт куябыз. Менә шулай итеп Кил. йөгереп, Без дә шулай. Уенчыклар җыганда вакыт куябыз да һәм тиз бөтенесен Зифа белән. һәм йөгерә, шулай итеп берәр кая күчергә мөмкин. Менә шундый уеннар, опа. Айда икебез. Айда. Монда. Туган якка юл тотамын, туган як. Иң гүзәл газиз якка, туган як. Җир җиләкләре пешкән чак, туган як. Ашкынам каенлыкка, туган як. Туган як. Уенның исеме шундый. Мен сезгә һәрбер кызыклы уен тәкъдим итәм. Менә карагыз. Монда без тизеп чыгабыз. Хәзер мин төрле рәсемнәрне төрле урынга. Ништән? Нәрсә кирәк? Юк, мин үзем тизәм. Менә. Әйдә күп итеп тизәбез, кызыграк була. Менә. Күрәсезме, һәрберсе 2. 2. Әйе, 2. Гармун. Менә шигулемендәр. Әби белән бабай, әби һәм бабай. Мәсәлән, татар йорты. Менә мәсәлән, татар йорты булсын. Су анасы. Су анасы менә. Хәзер. Җитәрме? Юк. Менә шуларны тутырып бетерәбез дә. 4-кә 5 20 була инде, әйме? Былтыр белән Шүрәле. Һәм Габдулла Тукай. Мин буларны төрле урынга куйдым. Әле монда минем калды, күп әле. Ләкин безгә бу җитәр. Беренче башлыйм. Син беренче башласыңмы? Яра, беренче башласың. Сезгә хәзер истә калдырырга кирәк. Мин беләм. Яра, син ансың гына истә калдырма, син бөтенесен дә истә калдырырга тырыш, чөнки бит аннарда әле аласың була. Истә калдырдыгызмы? Карадыгызмы әйбәтләп? Әйе. Каплыйбыз. Юк, бер якка гына каплый. Шүрәле. Беләм. Яхшы, белгәнеңне аңладык. Хәзер мин Син башлыйм. Зифа башласын, кичкенәрдән башлыйбыз, әйдә. Ярый. Әйдә, Зифа. Бу иң беренче күреп карап калганы синең. Нәрсә бу? Былтыр һәм Шүрәле. Яхшы, син таптың, хәзер син дәвам итәсең. Әйдә. Калганнарын парлы итеп табырга кирәк. Менә син берсен генә карап калдың. Калганнарын карамадың бугай син. Менә хәзер бел инде. Габдулла Тукай, шәк. Булмады. Кире куябыз. Ашай шик. Гармун. Гармун. Гармун дөрес. Хәзер Шик. шигулемендәр дөрес. Ничек? Истә калдырган ул. Калдырдым. Әйдә, хәзер Тагын. сандык дөрес. Уй. Түбәтәй. Юк. Әйдә, Зифа. Хәзер син су анасы. Һәм икенчесен табырга кирәк, су анасы кайда? Юк, булмады. Куй, кирәк. Шик. Су анасы менә. Шәк, дөрес. Күрдең, истә калдырырга кирәк. Ана, дөрес. Мин. Юк, апаның шираты. Габдулла Тукай белән. Юк, Әби белән бабай. Габдулла Тукай булмады. Габдулла Тукай һәм дөрес. Булды. Хәзер Әби белән бабай.
әй белән бабай, һәм түбәтәй белән түбәтәй. Менә бит, ахырдан күрдең, кызып киттең, ләкин уен тамамланды. Син 6-ны таптың, Зифа 4-ны тапты. Сен тағын жеңмәдің. Мин җиңмәдем, мин бит уйнамадым, мин сезгә уен гына тәкъдим иттем. Бер-берегезгә куллар биришегез һәм кочаклашыгыз. Уен шуның белән тәмам. Күбрәк карталар белән дә уйнарга мөмкин, күбрәк рәсемнәр белән уйнарга мөмкин. Тагын уйныйбызмы? Яхшы, тагын уйныйбыз. Тапшыруыбыз тәмамланганнан соң уйнарбыз. Хәзер дәвам итәбез. Хәзер инста-минут. Yolar diyet, yolar bulsam bo'lmaydi. Ashina şimdi hazır. O'zimni ko'rdim. Yolar diyet, yolar bulsam bo'lmaydi. Ashlayda seni deb hazır. O'zimni ko'rdim. Assalomu alaykum. Siz bize bilen birga kelamisizmi? Yo'q, bordim. Siz kelamsizmi? Siz нәрсә монда менеп кунакладыгыз әле кәнәфигә җайлап. Урын әзерлисезме әллә үзегезгә? Әйе. Чөнки без хәзер Шаян ТВ каналын карарга әзерләнәбез. Кызлар әйтегез әле, ни өчен Шаян ТВ каналын карарга кирәк безнең балаларга? Балаларга гына түгел, әти-әниләргә дә бит инде карау файдалы, шулай бит? Менә балаларга әйдә, башлыйк әле. Ни өчен балаларга Шаян ТВ каналын карарга кирәк? Зифа, синең фикерләр, тәкъдимнәрең. Съемка караганчы без анда төшәбез. Ничек, сезне карарга. Сезне күрер өчен, димәк, карарга кирәк, әйме? Ни өчен сезне карарга кирәк, әйт әле? Ни өчен Зифаны карарга кирәк? Зифа ул нинди әйбәт буланды, тәртипле буланды, нәрсә? Умничка. Нинди? Умничка. Опа. Апаны карарга, әйе, апа? Балалар татарчага өйрәнә Шаян ТВ-ны карап. Чөнки Шаян ТВ-да бит бөтен әйбер татарча. Дөрес. Алар, мәсәлән, рекламалар русча. Кайда? Рекламалар. Рекламалар русча. Ухаларны Шаян ТВ-ны. Ярар. Мультфильмнар бит татарча. Әйе. Балаларга шул ошый. Сезнең яраткан мультфильмнарыгыз бармы соң Шаян ТВ-да? Нинди? Минеке Суперзак, баллы биография, Маша киятләре һәм Маша белән аю. Яхшы, синеке? Минем дә. Апа санап киткәннәрме? Юкмы ни үзеңнең ярата торган ниндидер? Син бит яратасың. Миша шәмәхә песи. Әйе. Нинди? Миша шәмәхә песи. У күптән булмады. Кәгазьләр дигән мультфильмны яратасың? Әйе. Ярар. Менә гади генә. Кәгазьләр. Инде ахырдан шушы Шаян ТВ турында сөйләшкәч, әлбәттә инде балаларга Шаян ТВ каналын карарга без киңәш итәбез. Шаян ТВ кара, булырсың шәп бала. Оп. Күрдегез? Хоп, жангылар. Әйдә, миңа тагын бер шар, тагын бер удны бирегез, унны. Ярар, булгандыр инде бүген. Бүгенгә булгандыр инде. Уеннар уйнадык, көлештек. Нәрсә, өчнеме? Әйдә. Оп. Юк, булмый. Моның өчен бик нык тырышырга кирәк, шулай бит? 2 белән. Безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Әти һәм мин тапшыру белән бергә булганыгыз өчен рәхмәт. Балаларыгыз тәртипле булсын һәм әти-әниләрне тыңласын. Шулаймы? Һәм йөзләреннән елмаю китмәсен бер кайчанда. Сау булыгыз.